Татарстан экологлары законсыз қар ташлап қалдырылған орынларны күзетуне күшейтті. Журналистлар белән бергә оештырылган рейдта законсыз шөплекләрне дә ачыкладылар. Рейдка безнең иҗат төркеме дә кушылды. Рус, немец, Швейцариясы дип аталган матур урыннарда кар иемнәре барлыкка килгән. Шәһәр халкының яраткан гүзәл урынына законсыз кар ташлап калдырганнар. Забирая площадь, между свалки, потом это фиксируется в акте. Кар көртләренең биеклеген үлчиләр. Экология министрлыгы хезмәткәрләре закон бозуны төрки. Биргә карны бер генә тапкыр, бер генә машинада китереп ташламаганнар. Законсыз шөплек турындагы мәгълүматларны шәһәр башкарма комитетына тапшыралар, чөнки җир участогы аңа карый. Экология министрлыгы белгечләре ачыклаган кар иеме кагыйдә буларак шәһәр юлларыннан ташыла. Димәк, кар составында зарарлы кушылыклар бар. Карның соры төстә булуы да шуның дәлиле. Язын кар сулары белән бергә алар туфракка эләгергә, табигатькә зыян китерергә мөмкин. Бигрәк тә елга күлләр янында. Моның өчен юридик затларга 250 мең сумга кадәр штраф яный. Константиновка бистәсенә кар ташучылары да шундый җәза көтә. Биредә кар белән бергә тизелеш калдыкларын да ташлап калдырганнар. Хозяев-то нету, которые участок купили. Вот из-за этого постоянно возили. Экологлар урында карны анализга алып, лабораториягә җибәрделәр. Шуннан соң милек хуҗалары белән эшләячәкләр. По данному факту нарушения Әлеге хукук бузу факты буенча киләчәктә административ чаралар күрү, участокның милек хуҗасын билгеләү өчен Росреестрга запрос җибәреләчәк. Ел башыннан бирле экологлар законсыз 4 шөплек урынын ачыклаган. Ә бит Казанда гына да 8 махсус шөплек исәпләнә. Тик еракка барып тормас өчен кагыйдә бузучылар шөпне теләсә кайда ташлап калдыралар. Мондый фактларны ачыклаганда халык иҗтимагый экологик кабул итү бүлмәсенә яисә 267 68 67 телефоны буенча мөрәҗәгать итә аласыз. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.